İster misiniz kızlar? İsterseniz Safa. Радик Рафикович, кадры қойдан аласыз менә яңа укытучыларны, яшьләрне буламы табырга яшь укытучыларны? Яшь укытучылар инде алар хәзер үзебезнең укучыларыбыз. Кемнәр мәктәпне бетереп югары йортларына кергән. Балаларыбыз укыйлар. Хәзер менә минем завуч birinci sınıftan alıp bizde okudu. Ул хәзер инде тарих фәннәрен укыта, завуч буларак та эшли. Тагын бер кызыбыз башлангыч сыйныфларда укыта. Менә 4-нчеләрне чыгарып, быел 1-нчеләрне алды. Татар телен 1-нче сыйныфтан өйрәнәләр? Юк, 2-нче сыйныфтан. 2-нче сыйныфтан. Ну, алайда безнең школда школьники бар. Алар 1-нчегә хәтле шунда укыйлар. Шул школда школьникта. Анда без татар телен өйрәтәбез. 1-нче сыйныфларда инде за счет внеурочки барыбер аны да укытырга мөмкинлек табабыз. Ну, ишеттем, тышта татарча сөйләшәләр. Үдә сөйләшкәнең ул бер, вот, например, мәктәптә сөйләшәсең, анда барыбер яхшырак сөйләшәсең, теге әдәбият телен өйрәнәсең. Исемең ничек? Илнар. Илнар. Татар теленә өйрәнәсеңме? Әйе. İsənmisiniz balalar? İsənmisiniz? Biz bu мәктәптә инде 11 ел укыйбыз. Безнең мәктәптә бар Йолдыз ансамбле, безнең укучылар ара керәләр һәм төрле конкурсларда катнашалар һәм җиңәләр. Без 1-нче сыйныфтан һәм 11-нче сыйныфка кадәр анда катнашабыз. Дәресләрдә русча сөйләшәм, әйтәм, балаларны исә татарча белмиләр, әйтәм, сөйләшә башлыйсың да, матур гына җавап бирәләр. İmtihanlarda bizning har bir sınıfta o'quv yilida oxirida biz imtihonlar beramiz. Bek motorgina imtihonlarni so'rovlarga javob berganlar. Bizning binamiz әле менә күрше binada гына biz kechki maktab кысаларында гына укыттык. Якшәмбе мәктәбе буларак башладык. Аннан соң 2 сыйныф, аннан соң 7-нче сыйныфтан укыттык. Аннан соң 97 елдан инде 1-нче сыйныфтан укыта башладык. Аннан соң 2007 елны без менә бу яңа бинага күчтек. Хәзер инде безнең проект буенча 390-лык балалык мәктәбез, бинабыз. Әлбәттә, менә хәзер 568 бала укый. Нинди тема турында безнең сүз бара безнең? Әйтеп китегез әле, Мәликә. Безнең бүген тема башланган шәй турында. Шәй турында. Нигә ала уйлыйсың син, Мәликә? Нигә без шәй турында сөйлибез? Сынавлар, шашкалар. Әйе, бик дөрес. Тагын нәрсә турында сүз барачак бүгенге дәресебез? Бүгенге дәрес файдалы уйланыр турында. Нишен ала уйлыйсың, Кәмилә? Файдалы уйланыр турында. Әйе, бик дөрес балалар. Бүгенге дәресебез файдалы уйланыр һәм татарча шәй пешерү ысулы турында сүз барачак. Балалар, менә без әйтәбез, шәй борынгы. Нишләпсең ул шәй борын? Каян килгән икән ул шәй безгә? Шәй безгә Кытайдан килгән. Бик дөрес, Регина. Шәй безгә 1638 елны Кытайдан шәйне безгә рус дипломаты Василий Старков алып кайткан. Аның нинди төрләре бар соң? Шәйнең нинди төрләре бар? Кем белә? Кемләр? Кара, яшел, ләкин салатырдан, вак яфраклы, үсешә яфраклы, эре яфраклы шәйләр бар. Бездә кара шәй эчү гадәткә кергән. Бик дөрес. Кайбер кешеләр яшел шәйне үз күрә. Бер төрле кара шәй сала. Һәм нәрсә эшләйбез? Һәр шәй йоткыч белән катлап куябыз. Бирәктән эшләйбез.